Ниһаять, кулыбызга журналның язгы санын алдык. Аның тышлыгы ук җиһанга яз килүен искәртә кебек. Халыкара хатын-кызлар көнен үзенә сыендырган айда гаилә һәм мәктәп журналының март санын гүзәл затлардан башка күз аллау мөмкин түгел. Төп геройыбыз Николай Пирогов орденына ия булган ак халатлы шәфкать туташы Луиза Гобәева. Айлар буе кызыл зонадан чыгып тормаган белгечнең батырлыгы, тырышлыгы, тормышындагы бәхетле һәм аянычлы мизгелләрнең нәтиҗәсе. Аяусыз яу коры сугышчысы, кадерле хатын, яраткан әни турында Илсияр Хәйруллина язмасыннан укый аласыз. Әлеге санның сез ашасагыз, без тук дигән сүзләрдән башлануы очраклы түгел. Балаларыбыз бүген идәге җылы ризыктан баш тарта. Дөнья күләм проблеманың хәл итү юлларын эзләп, гаилә һәм мәктәп журналы туклану буенча түгәрәк өстәл оештырды. Белгечләр бу хакта үз фикерләрен дөрес туклану, кем җаваплы, гаиләме, мәктәпме язмасында бәйнә-бәйнә сөйләде. КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе белән берлектә үткәрә торган Туган тел олимпиадасы дәвам итә. Бу санда аның икенче тур сораулары басылып чыкты. Җавапларны укучыларыбыздан 10 апрельгә кадәр кабул итәбез. Күпләрегез яратып өлгергән остахана сәхифәсендә киез басарга өйрәнәбез. Осталык дәресен Киез Нур иҗат берләшмәсенең остасы Ольга Смирнова бирә. Журналда басылган QR-код ярдәмендә дәреснең видео форматында карый аласыз. Журналыбызда телгә алынмаган кызыклы һәм бик матур язмалар шактый. Шуңа күрә дә гаилә һәм мәктәпнең март санын тизрәк кулга төшерергә ашыгыгыз.